Коронавирусның омикрон штаммы Татарстанга да килеп җитте дигән сүзләр йөри. Авыручылар саны көннән-көн арта. Шундый катлаулы чорда инфекция юктырмас өчен нәрсә эшләргә? Бүгінгі күнде өзіміздің жерлерімізде де, республикаларда коронавирусның артуы көріне. Бұны енді омикрон деген вирус белән бәйлиләр. Спецификасы омикрон деген вирусның бұл кагылларны так күбрәк бәләкәй балаларга да кагыла, бәләкәй балаларга ширләтә. Безнең экспресс-тестлар бар. Экспресс-тестлар безгә мөрәҗәгать иткән кешеләргә ясыйбыз. Араларында положительный коронавируслар тоже күренә. Ширләүчеләр саны кимегәне, менә бу соңгы атнада кабат ширләүчеләр саны арта башлады. Мөрәҗәгатьләр дә күп. Балалар буенча авыру саннары күбәя, но бүгенге көндә әле поликлиника этапында. Район үзәк хастаханәсе табиблары әйтүенчә, омикрон билгеләре гадәти суык тидерү, ОРВИ билгеләреннән аерылмый диярлек. Тән температурасы күтәрелә, баш гәүдә авырта. Авыручыларның саны артты. Бигрәк тә яшьләр, балалар арасында бик күп. Әгәр дә инде температура 38-дән артмаса, можно в домашних условиях лечиться итәргә. Парастамол 38-дән артса, температура 38-38,5 булса. Противовирусные препараты. В любом случае, меня это консультация терапевта или педиатра. Вакцинацияга каршы түгел. Үземчә уйлыйм, бу кирәкле программа. Кирәк вакцинация, чөнки һаман сайын чир күбәя. Без дигә юкул, илек тумыштан козылыр иде прививкалар. Без хәзер улы кеше безгә юк бит инде ул иммунитет шушыңа каршы. Илдәге пандемия чигенергә уйламый әлегә. Коронавирус диагнозы куелган райондашларыбыз саны күпмедер кимесә дә, үпкә ялкынсынуы белән авыручылар арта бара. Бүгенге көндә безнең 50 кешедә понимание табылды. Алар барысы да федераль регистрга зарегистрация ителә. 6 кешегә ковид положительный куелды, 2 кеше ковидтан үлде, 6 кеше бүтән учреждениеларга озатылды. Хатыс экспресс-тест ясала, күнгә бер 10-12 кешедә тест положительный чыгарды. 2 ел буе сынакларын биреп, телевизор, интернет аша күренеп тора. Бар кешеләр ширлей. Күп меңнән сакмасында прививка кирәк дип саныйм. Шуңа инде беренче тапкыр үземнең авыр шир булуына карамастан, врачлар кайберләре ярый, кайберләре ярамый ди. Инде Uyladım da. Alda karışları kite. Allah bir sana kadar kirip, virüs kazata oynadım. Kirek doğumlarda eşkisi var idi. Үй аптечкасында суык тидергәндә, ОРВИ юктырганда кулланыла торган дарулар булсындай табиблар. Социаль шелтәрләр омикрон штаммына балалар аеруча бирешүчән дип белдерә. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.